الله أكبر الله أكبر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 6-нчы кагыйдәгә барып җиттек. Һәм бу кагыйдә ма алал мухсинина мин сабил. Һәм бу кагыйдә мөгамәләткә кайта. Кешеләрнең бер-берсе белән мөгамәләт кылуга кайта. Табук сугышы булгач та Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ул сугышка бик күп көч җыйды. Һәм кайбер кешеләр, загыйф булган кешеләр, байлыгы булмаган кешеләр Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янына килеп, шул сугышка чыгар өчен ярдәм сорадылар. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Мин сезгә бер нәрсә дә таба алмыйм дигәч тә, аларның күзләре елап, күзләре тулып, кайгырып китәләр иде. Һәм шул ук вакытта бар иде кешеләр, бай булган кешеләр, һәм сугышка чыга ала торган, ләкин алар үзләренә төрле гызырлар таптылар. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля менә бу кыссада менә бу кагыйдәне китерә. Ма алал мухсинина мин сабил. Әгәр дә кеше ихласлы булып, изгелек кылырга теләсә, яки изгелек кылган булса, һәм тырышлыгын күрсәтте шул изгелек кылуында. Ләкин кеше ул гел хаталы булачак, кеше ул гел кимчелекле булачак. Һәм менә шул изгелек кылганда ниндидер кимчелекләр гамәленә керткән булса, аны хурларга яки шелтәләргә ярамый ди Аллаһ Тәгалә. Тыела ди. Изгелек эшләүчеләрне хурламагыз ди. Әгәр дә изгелек кеше изгелекне кылды, һәм ничек әйтәбез, бөтен тырышлыгын күрсәтте, ләкин кешелеге белән хаталар ясады икән, аның өчен шул хаталар сәбәпле, яки сиңа ниндидер яклары ошамаганы сәбәпле ул кешене хурлама, шелтәләмә, ачуланма. Йомшаклык белән хатасын да аңлат, ләкин мактауны да калдырма. Чөнки әгәр дә кеше изгелек эшләргә теләсә, һәм изгелек кылган саен аңа хатасын сөйләп, шелтәләсәләр, ачулансалар, бу очракта изгелек кылучылар әзәяшәк, калмаячак. Әгәр дә кешенең гызырлары бар икән, тәне загыйф, малы күп түгел, әгәр дә ул үз изгелегендә ихласлык күрсәтә, тырышлык күрсәтә, кабул итмәне аннан ди Аллаһ Тәгалә. Асылда кеше бер нәрсә дә эшләргә тиеш түгел икенче кеше алдында. Ягъни аның намусы икенче кеше алдында чиста пак. Ничего не обязан дип әйтәбез. Ләкин әгәр дә кеше үз өстенә ниндидер эш ала икән, бу шаракта ул аны тиешенчә кылырга тиеш.
ягъни үз кагыйдәләре белән, үз рәвешләре белән. Мисал итеп, берәр малны әманәткә ала икән, бу очракта саклау тәртипләрен, әгәр дә ул тиз бозыла торган булса, аны тиешле булган урында сакларга тиеш. Әгәр дә ниндидер эшкә керешсә, ул эшнең кагыйдәләрен белергә тиеш. Изгелек эшләргә телим дисә, ул аның башыннан алып ахырына хәтлек ничек эшләнергә булырга тиеш, белергә тиеш. Ничек эшләнергә тиешне белергә тиеш. Һәм әгәр дә ул менә шуны белеп, тиешенчә эшләсә, һәм менә шул вакытта кимчелекләр керсә, бу очракта аны ачулану юк. Хәтта ул әгәр дә берәр нәрсә бузылса, берәр нәрсә ватылса, ул аны кайтарырга тиеш түгел. Мисал итеп, син берәр кешегә машинаңны әманәт итеп бирдең. Һәм ул кеше ничек тиеш, шулай итеп машинаңны тиешле урынга куйды. Машинаңны саклауда бөтен кагыйдәләрне үтәде, ләкин машинаңны урладылар. Бу очракта бу кеше сиңа әманәтне кайтарырга тиеш түгел. Изгелек эшләүчеләргә юл юк ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә алар тиешенчә бу изгелекне эшләделәр. Күп очракта була берәр кеше дин эшләрендә, булсынмы ул бөтен эшләрдә, җәмгыять эшләрендә, гаилә эшләрендә ниндидер тырышлык күрсәтә, кешеләрне шул эшкә чакыра, ләкин ярдәмчеләр әз. Ләкин ярдәмчеләр әз булмастан ул барыбер тырышлык күрсәтә, барыбер бу гамәлне кыла. Һәм инде җимешләрен алу вакытлары җиткәч, күренә бу эштә ниндидер кимчелекләр булды. Һәм бу эштә бер дә ярдәм итмәгән кешеләр, чакыруга җавап бирмәгән кешеләр килеп, бу кешене хурлый башлыйлар шул кимчелекләре сәбәпле. Менә моның турында бара сүз. Һәм бу инде ничек әйтәбез, бу кешеләр арасында булган мөгамәләттә булган кагыйдә. Шулай ук бу өйдә дә булырга мөмкин, мәдрәсәдә дә булырга мөмкин, хөкүмәт эшләрендә дә булырга мөмкин. Кешеләрнең бөтен эшли торган чараларда. Бу аңлатмый кешегә хатасын күрсәтергә кирәкми дип. Бу аңлата кешенең кылган изгелеген кабул итәргә белергә кирәк. Уметь надо принимать те благие дела, которые совершают люди. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не раз указывал нам и говорил, что человек, он несовершенен. У него есть недостаток в знаниях. У него может быть недостаток в физической силе. У него может быть недостаток в возможностях. Поэтому человек обязательно будет делать какие-то упущения в своих делах. Невозможно, чтобы человек что-то делал без каких-то недостатков. И поэтому каждый раз, когда человек будет делать какое-то благое дело, если мы будем только указывать на его ошибки, будем ругать его за его ошибки, то в этом случае те
люди, которые хотели бы делать благодеяния, уменьшатся, меньше их станет. Люди не будут стремиться совершать эти благодеяния. Поэтому, чтобы улучшить качество, чтобы увеличить количество тех людей, которые бы добровольно что-то делали, которые бы старались бы выполнить свою работу, свою обязанность даже лучше, чем это предполагается, должно быть поощрение. Должно быть восхваление, должно быть как минимум принятие этого действия. И указание на ошибки должно быть мягким. Это правило некоторые неправильно понимают. И, например, начинают совершать какие-то благие дела, при этом не зная ни правил этого дела, не то, как оно делается, не как оно должно делаться, не знает, какие, могут быть препятствия. И посредством этого может ситуация очень сильно ухудшиться. И потом, когда им указывается на их ошибки, они говорят, вот этот аят приводит как доказательство: «Изгілік қылушыларға шілтә юқ» деп. Нет, это говорится только про тех людей, которые проявили усердие, советовались, старались выполнить в лучшей форме, были искренни и допустили какие-то ошибки. Да, таких людей нельзя ругать. А если человек изначально делает это плохо, не обращает внимания на советы, не выполняет, не старается это делать так, как это нужно, не берет знания, то в этом случае этот человек заслуживает порицания. Он уже не является мухсином, он называется уже муси, тот, который своим благодеянием делает только хуже. Да. Поэтому надо очень правильно понимать это правило. Очень правильно понимать это правило. И это правило надо задействовать в нашей жизни. Следующее правило. «Валя тазиру вазиратун визра ухра». Визр. Это ноша, тяжелая ноша. Ауыр йөк. Визр деп атала. Хам Аллах Та'аля әйтә: «Валя тазиру вазиратун визра ухра». Бір жан үз йөген ташыучы. Һәрбер жанның йөге бар. Ул кылган гамәлләре, гынахлары, грехи, которые он несет на себе, это ноша, тяжелая ноша. И поэтому Аллах Та'аля назвал душу вазира. Ауыр йөк алып баручы, несущая тяжелую ношу. Ла тазиру визра ухра. Ул бүтән йөкне үз өстенә алмас. Бүтән жанның йөген үз өстенә алмас ди Аллах Та'аля. Бер жан икенче жанның йөген үз өстенә алмас, әгәр дә ул бу йөгендә сәбәпче булмаса. Мисал итеп, Аллах Та'аля әйтә: кайбер кешеләр гынахларга чакыра. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям вакытында да андый кешеләр булган иде. Ашык итеп гынахлар эшләргә, кешеләрне үтерергә, төрле бузыклар кылырга чакыралар иде. Һәм Аллах Та'аля моның турында әйтә: «Ва кала аллазина кафару лиллазина аману иттаби'у сабилана». Кафирлар әйттеләр мөэминнәргә: «Иттаби'у сабилана». Безнең юлыбыздан барыгыз. Безнең юлыбыздан барыгыз. Һәм мөэминнәр әйттеләр: «Бу бит гынахлы юл. Кыямәт көнендә ничек җавап бирербез соң Аллаһ каршында?» Һәм алар җавап бирделәр: «Валнахмил хатаякум». Без сезнең гынахларыгызны үзебезгә алачакбыз. Курыкмагыз, гынахларыгызны үз өстебезгә алачакбыз.
Ләкин Аллаһ Тәгалә җавап бирә һәм әйтә: "Ва ма хум бихамилин мин хатаяхум мин шей". Алар бер ничек тә аларның гынахларын үз өстенә ала алмаячаклар. Яни бер нәрсә дә калдырмыйча. Ничек булачак? Иннахум лаказибун, алар ялганчылар. Ва ла яхмилунна асқалахум ва асқалам ма асқалихим. Менә бу ялган юлга чакыручылар, те, кто призывает к греховному пути, что они будут сделать? Менә шул гынах аларга ияргән кешеләрнең үзләренең гынахларын, менә алар гынах кылдылар, чакырдылар бу гынах. Һәм аларга ияреп гынах кылучыларның сыман гынахларын алачаклар. Сыман. Яни гынах кылучылар, ул кеше гынах кыла, аның гынахы үз өстенә. Ләкин син бу аның гынах кылуында сәбәпче була аласың. Һәм син сәбәпче булсаң, если ты станешь причиной того, что кто-то совершает грех, то ты берешь такой же грех. Не его грех полностью снимаешь с него, а берешь такой же грех. وَلَا يُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Һәм үзләренең ялганнары сәбәпле кыямәт көнендә соралачаклар ди. Һәм бу изгелеккә дә кагыла. Это и касается и благих делах. Если ты становишься причиной того, что кто-то совершает какие-то хорошие дела, то ту награду, которую получает человек, ты будешь получать подобно этой награде, так как ты указал на это благое дело или стал причиной этого благого дела. Әгәр дә сәбәпче булсаң, шулай ук савапны аласың, ничек гынахны алган сыман. Ләкин асыл кагыйдә, бер кеше дә икенче кешенең гынахын үз өстенә алмаячак. Һәм менә бу кагыйдәне фикъ галимнәре бик күп урында кулланалар. Мисал итеп, кешеләр киләләр, сырыйлар зинадан туган бала хакында. Ярый моңа имам булып басырга, ярый моңа шундый эшләргә, аңа ничек эндәшергә дип. Менә бу кагыйдә эшли башлый. Бала әти әнисенең гынахында сәбәпчеме? Юк, сәбәпче түгел. Алайса ул аларның менә шул кылган гынахлары өчен җавап бирми. Ул менә шул гынахлар өчен җавап бирми. Һәм кешеләргә дә бу баланы ничектер хурларга, ничектер төшерергә шул гынах өчен ярамый. Шулай ук баланың әти әнисе, шулай ук мисал итеп хамыр эчүчеләр булырга мөмкин. Ләкин ниндидер бүтән гынахлар кылучы булырга мөмкин. Һәм бала бер ничек тә менә шул гынахлар өчен җавап бирергә тиеш түгел. Бәлки кешеләр киресенчә бу кешегә ярдәм итәргә, бу балага ярдәм итәргә тиешләр. Юсуф алейхиссаламны алыйк. Кашан ул мәкерлек кылды? Үзенең бер туган кардәшен саклар өчен. Һәм менә бу таст аның Биньяминның капчыгында табылгач, абыйлары әйттеләр: "Я газиз, безнең карт әтиебез бар. Аның урынына, Биньямин урынына безнең арабыздан берәрсен алды." Һәм Юсуф алейхиссалам шул кагыйдәне әйтә: "Ма'азаллаһи أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إن إذا لظالمون". Аллаһ Тәгаләгә сыйынамын. Аллаһ Тәгалә сыйынамын, Аллаһ Тәгаләгә зулым кылучылардан булудан ди. Ярамый алай бер гынахны икенче кеше өстенә куярга. Киресенчә Фиргавун нәрсә эшли? Кашан аңа әйттеләр: "Бану Исраилдән
Исраилләр арасында бала туырга тиеш. Һәм ул бала сиңа һәлакәт китерәчәк дип. Нәрсә эшләде Фиргавн? Шул бер бала сәбәпле хаксыз күпме кешеләрне үтерде. Күпме гаиләләрне кырды, күпме балаларны үтерде. Аларның бит бер дә гынахлары юк иде. Шулай күрәбез, Ират ир кеше өенә кайта. Хатыны нәрсәдер эшләмәгән булды. Яки эшендә ниндидер авырлык күрде. Яки балалары арасыннан нәрсәдер берсе ватты. Һәм ул менә бу ачуын бер барланы иретер урынына бөтен балаларына чыгара. Хатынына чыгара. Хатыны гаепле түгел, калган балалар да гаепле түгел, бер бала гына. Яки киресенчә хатыны ниндидер хата ясады, ул хатынына да балаларына да ачуын чыгара. Балаларның нинди гаебе? Әниселәренең ашарга пешермәвендә. Һәм шулай ук бу эшкә кешеләрнең эшләренә дә кайта. Мәдрәсәләргә кайта, мәктәпләргә. Кайчан бер укучы сәбәпле, мисал итеп, укытучы ачуын бөтен укучыларга чыгара. Кайчан идара итүче хуҗа кеше бөтен эшчеләренә чыгара ачуын бер кешенең хатасы сәбәпле. Бөтенесен газаплый. Бу дөрес түгел. Кагыйдә нәрсә дип әйтә? Бер кеше икенче кешенең гынахын алырга тиеш түгел. Не должен брать один человек ответственность другого человека. Поэтому если учитель или учительница увидела, разозлилась на какого-то ученика, это не значит, что она должна вымещать свою злость на всех учеников. Если руководитель увидел недостаток в каком-то из своих подчиненных, это не значит, что он должен зло вымещать на всех своих подчиненных. Но есть моменты, когда Аллах Тааля наказывает всех по причине греха отдельных людей. Аллах Тааля айтады: «Ваттаку фитнатан ла тусибанна аллазина заламу минкум хасса». Остерегайтесь смуты, наказание Аллаха, которое не постигнет только определенную группу людей, а придет на вас всех. Когда же это будет? Когда Аллах Тааля всех наказывает по причине греха некоторых? Это приходит в хадисе от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, где пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Инна Аллах ля юадзибу аль-амма би'амалиль хасса». Аллах не наказывает людей по причине действий некоторых людей, пока какой-либо грех, пока не будет распространен какой-то либо грех, и он будет делаться открыто, и эти люди, хоть сами и не делают, но не будут порицать это действие, этот грех. Если перестанет люди порицать какой-либо грех, то Аллах Субхану Тааля направляет уже наказание не отдельным личностям, не отдельной группе грешников, а всем. А если они муслихон, как Аллах Тааля говорит, если они будут стараться исправить ситуацию, будут какие-то действия делать, будут порицать это, то Аллах Субхану Тааля будет наказывать только грешников. Если же порицания нету, әгәр дә шелтәләү юк, яхшылыкка чакырып начарлыктан тыю юк икән, бу очракта газап гомумән килә.
әгәр дә инде кешеләр ниндидер тырышлык күрсәтәләр, бер-берсен яхшылыкка өндиләр, начарлыктан тыялар, бу очракта Аллаһ Тәгалә кайбер шул гынах кылучыларга гына газап бирә. Менә бу аят шуның турында килә ди. Әнфәл сүрәсе 25-нче аят. Сак булыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Бәлки Аллаһ Тәгаләдән газап киләчәк, һәм ул гынах кылучыларга гына тимәячәк ди, ә бөтен кешеләргә тиячәк. Ни сәбәпле? Чөнки алар гынахны күргәч, йөрәкләре белән булса да аңа каршы булмадылар. Ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бүтән хадисләрендә әйтте, гынах әгәр дә күрелсә, бу очракта кеше кулы белән, яки теле белән, яки иң кимендә йөрәге белән каршы булырга тиеш бу гынахка. Әгәр дә ул йөрәге белән дә каршы түгел, бу очракта куркыгыз, менә Аллаһ Тәгаләдән газап килә ала. Менә бу ике кагыйдә. Беренче кагыйдә булды: "Ва ма алал мухсинина мин сабил". Әгәр дә кеше изгелек кылырга үзен билгеләде, ул изгелек кылырга аңа ул тиеш түгел. Ләкин ул үзен бу изгелек кылуга билгеләде. Һәм өйрәнде, ул изгелекне ничек кылынырга тиеш, тырышлык күрсәтте, кешеләрне өндәде, аннан соң бу изгелекне кылды, ләкин кешелеге сәбәпле хаталар ясады. Бу кешене изгелеге өчен хурламыйбыз һәм шелтәләмибез, ачуланмыйбыз. Йомшак кына мактыйбыз да, йомшак кына хаталарын аңлатабыз. Совет. Как совет, не как ругание. Әгәр дә кеше дөрес, ничек дөрес аңламаска мөмкин бу кагыйдәне. Әгәр дә кеше изгелек кылырга үзен билгеләде, ләкин тырышлык күрсәтми, тиешенчә эшләми, өйрәнми, ничек аны эшләргә тиеш, ничек эшләнергә тиеш, һәм хаталар ясый, эшне боза. Бу очракта андый кешегә шелтәү, андый кеше ачулана, макталмый. Ләкин асыл кагыйдә: "Ма алал мухсинина мин сабил", изгелек кылучыларга юл юк. Нету дороги порицания, то есть не должен порицаться тот, кто совершает благое дело. Так как он человек, и ошибки возможны всегда. Невозможно что-то сделать без ошибок, без недостатков. Как бы ты ни старался, совершенстве не выйдет. А если мы начнем все время ругать людей за их добрые дела, то этих дел совершающих не останется. Их мало станет. И ты вместо того, чтобы делать ислях, вместо того, чтобы побуждать к одобряемому, этими своими действиями будешь совершать бузуклук, будешь портить только то, что уже есть хорошего. И второе правило — это «Валя тазиру вазирату вазира ухра», и ни одна душа не будет нести бремя другой души. То есть ни один человек не должен отвечать за ошибки другого человека, если только он сам не был причиной этим ошибкам. Если только он сам не был причиной этим ошибкам. Әгәр дә ул сәбәпче бу хатасы өчен, бу гынахы өчен, ул очракта ул нәрсә? Бүтән кешенең сыман булган гынахларын алачак. Тулысынча алмаячак, сыман гына алачак. Гынах кылучы ул гел гынахын үз өстенә алачак. Ләкин аңа бу гынахны өйрәтүче шулай ук
шундый ук гөнаһны алачак. Асылда бер кеше икенче кешенең гөнаһын алмый һәм бүтән кеше гөнаһы сәбәпле аны ачуланырга тиеш түгелләр. Бу ике кагыйдәне тормышта куллансак, изгелекләр кылучылар артачак, изгелек артачак, җир өстендә яхшылык күбәячәк, кешеләр бер-берсенә ярдәм эшләргә ашыгачаклар. Поэтому те правила, которые мы прошли, очень-очень важные правила. Это правила, которые установил нам Аллах в Коране, который лучше знает нас, чем мы сами себя, так как Он является нашим Создателем. Субханаллах.